Юлдашбаев, Федоровка районы Юлдаш авылынан. Конкурста еңеү һәр кемнең теләге. Минең дә куйган максатыма ирешү, олы сәхнәләрдә сыгыш яһау теләге бик көчле. Гармунда уйнарга, китап укырга, йырдар тыңларга яратам. Буш вакытымды яраткан гаиләм менән үткәрергә тырышам. Интернет селтәрендә башкорт йырдары һәм башкортса статустар группаһын алып барам. Дип горурлана Филүз Нәгыйм улы Юлдашбаев.